Мәскәүнең Жәмиғ мәшіті илінің түрлі түбәкләрінен келген 170-ләп дин әхлі биредә жиылды. Күн тәртибіне қойылған түп мәсәлә – Россия мұсылманлары диния нәзәрәтінің рейсін сайлау. Утрышны Құрән аятыннан башладылар 1996 елдан берлем. Россия мұсылманлары диния нәзәрәтін мүфти Рауил Хәзрәт Ғайнеддин жетәкләді. Бұйылы да делегатлар бір тауыштан оны сайлады. Решение принято единогласно. Рауиль Хәзрәт Ғайнеддин Мәскәүнең тарихи Жәмиғ мәшетін түсіклендіруге зур өліш күрткен шәхісләрінің бірсі. Тумышы білен Қазаннан Бұхара мәдресесінде дини білім алған. Бик көп дәулет бүләкләріне лайық. Олдағы 5 елда диния нәзәрәті оның жетекшілігінде эшләячәк. Ұшырашуда республика рейсі қатнашты. Оланда Россия ислам дүниясы стратегик күзалау түркімі рейсі боларақ шақырылған. Рустам Миңніханов Хазірет Хамимамнарға мүрежағат етіп, диннің мұсылманнар тұрмышында мұхим рол ойна оны сызықлады. Мүфтиге рахмет сөздерін жеткірді. Шет елден келген қонақларымыз ұл көрсәте, нендей абыройлы, нендей зор іш алып барғанымызды. Ол мына бек матур өтіп бара. Келешекте де біргеліп, Уша Россия ислам дөньясы белә дә менә бу булгыр ниләре безнең Россия өлкәләрендә регионнарда шушы эшне бергәләп башкарырга насип булсын. Ислам дөньясы оешмасының стратегик күзаллау группасы җитәкчесе дә буларак. Бу вазифаны сезгә безнең дәүләтебезнең лидеры президент Путин үзе кушты һәм сез аны бик тиешле югары дәрәҗәдә алып киләсез. Һәм бу вазифаларда безнең курултайда һәм халыкара мусульманнар форумында катнашуыгыз ул тагы да дәрәҗә мәртәбә үсте. Құрылтай шын мәғнәсендә дин әһелләренең берләшү урынына әверелде. Төрле төбәкләрдән килгән кунаклар барысы да диния нәзәрәтенең һәм Татарстанның ярдәме зур һәм әһәмиятле ди. Бер-беребезнең кешелекләген күрү, бер-беребезне кимсетмәстән, бер-беребез белән тату-татлы яшәп, оторышкан вакытларыбызда ямьле төсләр белән очрашып, яхшы сүзләр белән сөйләшеп, Алла Тәгаләгә хәмд сәнә әйтеп яшәгәнне тырышабыз. Очрашудан соң кунаклар мөселманнар форумында катнашты. Бирегә дә төрле илләрдән дин әһелләре килгән иде. Бар, яқын күншіғышта барған вәзіғиетке берілі. Мүсілманар өзлерін бұршыған башқа мәселелер хақында да ұртаға салып сөйлешті. Форумда Рустам Миңніханов, Донецк Халық Республикасы Диния Нәзәрәт рейсі Рәшид Брагинға дұслық орденін да тапшырды. Татарларға бик зор сәлем, саулық, сәлеметлік, бәхетлік, дұслық и мира. Главное, чтобы мир был на нашей земле. Инзиля Хусаинова, Дина Газалиева, Дмитрий Шилов, Александр Ярошов. Яңа ғасыр каналы.